Дөнья саргая, көннәр суыта, ләкин бу көз җитте дигәнне генә аңлата, ә гомер көзе җитә дигән сүз түгел. Безгә яшәргә нинди гомер көзе ди. Ярты сәгатьлек тукталыш ясап алыйк та тормышыбызның иң якты вакытын дәвам итик. Сезнең белән мин Зөлфия, бу яшьләр тукталышы. Тормышның иң якты вакыты димәктән, аны ничек уздырырга буласың? Биергә, җырларга, сәхнәдә балкырга, берәр шагыйль табырга мөмкин. Ә менә Шарм театр студиясе укучылары буларның барысына да өлгерә. Ышанмыйсызмы? Менә күптән түгел аларны 25 яшьлек туган көннәре булып узды. Безнең хәбәрчебез Наилә дә аларны кытламыйча калмады. Diyelədi. Шарм, туган көнең белән. Дуслар, беләсезме, минемчә яшьлек иҗатка бай булырга тиеш. Тормыш җыр белән моңга үрелеп барса күңелле бит. Менә Илһам Лайф сәхифәсе катнашучылары да минем белән килешә бугай. Бик нык илһамланырга яратсам да, әллә нәрсә илһам чыганамны югалттым әле. Кем белән генә таныштырырга икән сезне? Инде берсе дә калмады да сыман. Туктагыз әле. Сез дә ишетәсезме? Кемнәрдер монда җырлыйлар. Әйдәгез әле карыйк. Тагын сине искә төшерде. Сәлам, кызлар, сезнең моңлы тавышларыгызны ишетеп, без дә менә сезнең янга кирип чыгарга булдык әле. Таныштырып китегез әле безгез белән. Нинди җырчылар сез, кимсез, нинди төркем? Без трио бәлләр булабыз. Радия, мин Алена, Нурзидә. Ничек туды сезнең менә оешырга? Каян килеп чыкты ул теләгегез?
Ралия әйтәсеңме? Біздің бір 2 ел мекен инде 2 ел болғандыр инде біз ойнайма. Иә. 2017 елда біз Алена белән бір курста оқыйық инде, музыкальный колледжда оқыйық, Хадиф исемендәге. И ничектер біз бірге чыгыш ясадык. Бір 5 кыз мекен инде. Ничектер шундый күлмәкләр, националь күлмәкләр кидек біз. И бірге төштек фотога. И шундый ничектер біз шулай туры килеп торабыз инде. И шуннан соң бәлкем нәрсә трио ясарбыз микән дип уйладык та, шулай тотындык. Безнең шулай барлыкка килде. Сезнең арагызда кем башрак, кем кайсыгызга буйсынасыз? Biz главный дигәндә инде андый кеше юк, ләкин безнең уйладык та бер көн утырып уйлаштык, кем безнең шундый главный кеше дип. Алып бара торган. Без булай барлык сорауларны да бергә хәл итәбез, ләкин безнең менә Ралия белән без күбрәк андый шундый мөһим вакыйгаларны бәрбер теге шундый сорауларны, анда җырлар яздыру буенча күп кенә заказларны кабул иткәндә без инде Аленага ышанып тапшырабыз. Һәм инде ул безнең шундый безне туры юлга алып баручы. Мен яратмыйм андый әйберне. Я безне барыбер теге андый вакытларда менә теге заказлар ният булса сөйләшәм. Тик менә юганда әйбер менә кызлар, без менә бу җырны җырлыйбыз, все булды, мин әйттем дигән әйбер юк. Без барыбер уртага салып без аны сөйләшәбез. Şişme jırın tınlap alayım, suların güllerge salayım, güllerge mumları kursun, jırlansın. Менә инде якын киләчәккә ниндирәк планнар белән яшисез? Нинди сезнең хыялларыгыз? Хәзерге вакытта без менә яңа җырлар өйрәнәбез. Менә иртәгә ала бирса фестивальдә катнашабыз, Татарстанны күрсәтәбез безнең трио ала бирса. Жанрларга килгәндә төрле жанрларны алабыз. Без классика әсәрләрдә хәзер өйрәнәбез. Ул халык җырлары да һәм инде менә ошап китте, менә шул Кабан күлләрендә печән базарларыннан соң җырлаганнан соң альтернатив шуларны да алырга булдык, шундый җырларны. Безнең җырлар аша, безнең халыкка, яшьләргә инде үзебезнең шундый зауыклы, стильле җырларыбызны күрсәтәсебез килә. Мен хәзер сезнең барысы да килеп чыгачак. Кызлар, бик зур рәхмәт сезгә, бик шат идем сезнең белән танышуыбызга. Киләсе очрашуларга кадәр. Яшьлек ниләрдән торырга тиеш дип сөйләшәбез икән, спортны да онытмаска кирәк. Күптән түгел Казаныбыз үз эченә 300 дән артык йөзүчене җыйды. Бездә йөзү буенча республика чемпионаты узды. Нинди районнар катнашкан икән? Алдагы репортажда.
Әлеге вакыйга белән атна яңалыклары шикләнми, менә миннән сезгә кыска гына дайджест. Голливуд яңалыкларына килсәк, яшүсмерләрнең иң яраткан парларының берсе ул Лиам Хемсворт һәм Майли Сайрус. Алар инде берничә тапкыр аерылышып кавышканнан соң Майли Сайрус үзенең егетен яңадан ташларга булган. Ни өчен дигәндә, бу сорауга инде җавап юк. Ә менә Майли Сайрус аны ничек ташлаганы бик тә кызыклы килеп чыккан. Майли Сайрус аны социаль челтәрләрдә генә белдергән һәм Лиам Хемсворт белән үзе шәхси күрешеп тормаган. Һәм Лиам моның турында Майли Сайрусның шәхси аккаунтыннан укып кына белгән. Миңа калса бу 21 гасыр критерийларына туры китереп ташлашу булган инде. 16 июль 12 сентябрь аралыгында Ялта шәһәрендә студентлар отрядларының Ялта дип аталган ярышы узган. Бу проектта Россиянең 19 регионыннан 320 катнашучы булган. Аның 44-те Татарстан Республикасын тәкъдим иткән. Барс дип аталган Татарстан студентлары отряды иң яхшысы булып танылган һәм беренче урынны яулаган. Алар официант, бармен, пешекче, аш-су осталары, коткаручылар һәм башка аниматор мәсәлән һәм башка төрле өлкәләрдә үзләрен сынап караганнар. Моннан тыш студентлар үзләрен иҗади фестивальләрдә һәм спорт, интеллектуаль чараларында да актив күрсәткәннәр. Казан кызы Алиса Бриточкина балалар өчен Евровидение халыкара җыр бәйгесендә катнашу өчен көрәшә. Ул сайлап алу турында бик яхшы чыгыш ясады һәм хәзерге вакытта Россиянең иң яхшы вокалистлары исемлегенә керде. 24 сентябрьдә милли этапның финалы узачак. Анда җиңеп чыккан вокалист 24 ноябрьдә Польшада Россияны Евровидение конкурсында тәкъдим итәчәк. Менә шундый яңалыклар ишеген мин сезгә ачып җибәрдем. Ә хәбәрчебез Талия Казанда яңа актив ял итү өчен урын тапкан. Нинди икәнен белсәгез килсә, язма сезнең өчен. Сәлам, мин Талия һәм мин сине рәхәтләнеп ял итәргә өйрәтермен. Көзге салкын, яңгырлы көннәрдә кая барырга, вакытыңны ничек үткәрергә белмәсәң, мин сине иң кызыклы һәм иң популяр ял төрләре белән таныштырырмын. Аны ничек кенә атамыйлар. Аэро-йога, флай-йога, һавадагы йога, гамаклы йога, анти-гравити йога. Бу юнәлеш яңа булуыннан карамастан инде бик популяр. Аэро-йога вообще пришла к нам из классической йоги. Сначала это были веревки, прикрепленные к стене, и далее для удобства уже установили мягкие полотна. Очень полезна аэро-йога для детей, для школьного возраста, так как очень благоприятно влияет на спину, вытягивает позвонки всех отделов позвоночника и, соответственно, как профилактика сколиоза. Гамаклы йога исеме үк үзе турында үзе сөйли. Монда бөтен күнегүләр махсус җайланмаларда өйрәнелә. Зур тартыла торган тукымадан ясалган атылышлар турыдан-туры түшәмгә беркетелә. Тукыма гадәттә нейлоннан ясала. Шуңа күрә 180 килограммга кадәр авырлыкны күтәрә ала. Конечно же, аэро-йога имеет противопоказания, как временные, так и постоянные. К постоянным относятся такие проблемы, как грыжи межпозвоночные, смещение позвонков, повышенное кровяное давление. Әгәр алда әйтелгән күрсәтмәләр сезгә кагылмаса, антигравити йога сезгә рөхсәт ителә. Котлыйм. Аэро-йога үзендә акробатика, колонетика, йога һәм пилатес элементларын берләштерә. Сезнең әлегә кадәр бу өлкәдә шөгыльләнгәнегез булмаса да, куркырга кирәкми. Ышандырып әйтә алам. Бар да килеп чыгачак. Хәзер миңа да шундый фигура ясарга кирәк диләр. Шуңа күрә сез мине бүтән бу программада күрмәсәгез, нәрсә булганын беләсез. Антигравити йога кабатланмас кичерешләр чыганагы. Син биредә үзеңне нәкъ һавада ашкан кебек хис итәсең. Шулай ук ул органлык хисен бетерә, эмоциональ халәтне тигезли, кан тамырларын чистарта, кан әйләнешен яхшырта, хәтерне арттыра, картаю процессына кернәйтә. Һәм сез аэро-йоганың файдасын беренче дәрестән соң сизә башларсыз. Руками вытягиваемся, кладем лоб на пол и расслабляем спину. Гамактан төшкәннән соң үзеңне яңадан туган шикелле хис итәсең. Нәтиҗәдә каныбыз кислородка бай һәм безнең халәтебез яхшыра. Димәк, аэро-йога белән шөгыльләнсәгез, тәнегез генә түгел, баш миегез дә ял итәчәк. Татьяна,
Талия Тухватуллина, Радель Галимуллин, Ильяс Хаялин махсус яшьләр тукталышы өчен. WorldSkills үтсә дә безнең команданың турында күбрәк беләсебез килә. Шуңа күрә бүген минем янда утыра WorldSkillsның катнашчысы Султанова Айгөл. Айгөл, сәлам. Менә син нинди компетенциядә катнаштың һәм аның турында әзрәк кенә күбрәк сөйләп кит әле. Моя компетенция – это IT-программное решение для бизнеса на платформе 1С предприятия. В нашей компетенции суть задания в том, что тебе дается какая-нибудь предметная область, например, это агентство недвижимости или компания, которая торгует нефтью, и тебе нужно как-то автоматизировать эту систему. Например, на нацфинале у нас было задание про систему для фиксации штрафов и все такое. Нам нужно было продумать, как можно это сделать, как могут контролироваться нарушители штрафов, куда отправляется эта информация и так далее. У нас был региональный чемпионат в ноябре прошлого года, на котором я заняла первое место. В мае у нас был национальный этап, на котором я также заняла первое место. И вот в августе, буквально месяц назад, у нас был мировой чемпионат, на котором я заняла 3-е место в сэндбокс-площадке. Әзерлек этаплары ничек үтте һәм кем сиңа ярдәм итте? Помогал мне мой техникум. Да, я учусь в Казанском техникуме информационных технологий и связи. И мы занимались в техникуме также при помощи компании 1С Рарус Казань. То есть я занималась и в техникуме, и тренер у меня был оттуда. К региональному чемпионату мы занимались 2 раза в неделю по несколько часов. То есть прям с тренером, все остальное время мы занимались самостоятельно. Чемпионаттагы нинди иң истәлекле мизгел булды синең өчен? Когда у нас было награждение после нацфинала, то есть, там называли компетенцию, вызывали людей на сцену, и уже конкретно на сцене мы узнавали, какое место человек занял. И вот я очень-очень сильно радовалась, когда вызывали наших ребят татарстанских, особенно когда вызывали наших ребят, которые учатся в нашем техникуме. Это прям было прям до слез. Это очень классное чувство. Някүләм WorldSkills'та һәрбер кеше Казань Экспоға килә ала иде һәм сезнең эшләгәнегезне карый алды. Сиңа менә бу кешеләр комачаладымы? Да, когда я сидела, очень много людей ходило на Казань Экспо, в частности, около нашей площадки. Еще так получилось, что я выступала как бы не от России, а конкретно от Татарстана. И у всех висели флаги России, а у меня висел флаг Татарстана. И люди просто проходили и такие: о, Айгуль, о, она же из Татарстана. Кто-то приходит просто такие: Татарстан, вперед. Да, это очень часто довольно такое было, люди поддерживали. Нинди илләрдән син катнашучылар белән таныштың һәм хәзер дә алар белән аралашасыңмы? У нас были 6 ребят из разных стран. Там был мальчик из Китая, из Финляндии, из Филиппин, из Марокко. И это был классный опыт вообще общения с людьми из других стран, потому что до этого у меня такого не было. И мы с ними хорошо общались, мы с ними гуляли, ходили на экскурсии. И вот с одним мальчиком из Марокко мы до сих пор общаемся. Синең өчен WorldSkills чемпионаты нәрсә ул? WorldSkills для меня это движение, в котором ребята уже профессионалы своего дела, они уже очень крутые, у них очень классные навыки, и они много всего умеют и показывают это мастерство другим и учат других. Менә Айгөл сиңа ничә яшь? 18. Дуслар, күрәсезме? Аңа 18 яшь кенә, ә ул инде шундый зур чемпионатларда катнаша. Һәм сез дә шундый зур бәйгеләрдә катнаша аласыз, бары тик теләк кенә кирәк. Зәйнәп Фәргыйдинова, Илгиз Шәйхразиев, Иван Остроумов. Бу шәхесләрне нәрсә берләштерә дип уйлыйсыз? Шәйен ТВ каналы аларны бергә җыйды. Ә нәрсә өчен икәнен хәзер белерсез. 16 катнашучы 3 жюри әгъзасы һәм 1 зур проект. Бу Сәйлән проекты. Әрсезләр бүген сезгә аның пәрдә арты тормышына сәяхәткә чакыра. Киттек.
Кызларча инде безнең ярты сәгать шулай тиз узып та киткән икән, аны безнең белән уздырганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Сезнең белән мин Зөлфия булдым. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.